Hayırlı kеш. Рәсәй Федерациясы президенты Владимир Путин әмірі белән 2023 ел укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Дөрес, педагог һөнәренең дәрәҗәсен күтәрү, эш шартларын яхшыртуга юнәлтелгән чаралар моңа кадәр дә күрелде. Әмма 2023 ел әлеге бик әһәмиятле өлкә өчен киләчәккә тагын бер зур адым булыр дип көтелә. Елның максаты укытучы һөнәренә игътибар арттыру гына түгел, югары уку йортларына, күлиятләргә сәләтле яшьләрне җәлеп итүдә мәгариф өлкәсен яңа буын, яңа алымнар көтә. Без бу үзгәрешләргә әзерме? Меңәрләгән кумирлар заманда укытучы балаларга үрнәк булып кала алырмы? Студиябыз кунаклар белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, без сезне чын күңелдән якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм сезне бүгенге мактаулы исем алуыгыз уңаеннан да котлыйбыз. Шулай ук туп-туры Казан кирмәненнән рәисебез белән күрешүдән безгә килдегез. Вакыт тапканыгыз өчен, шундый матур булып, елмаешып торуыгыз өчен безнең арада, һәм инде хисләрегез белән уртаклашырга әзер булуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Котлыйбыз кыскасы. Нинди хис кичерешләр белән килдегез, Рәмзия ханым, бүген очрашудан монда? Бик зур кичерешләр булды минем. Чөнки бердән минем хезмәтемне зурлаган өчен мин барысына да бик зур рәхмәтлемен. Менә нинди казанышлар өчен бүген сезгә шундый зур бәя бирделәр? Сабадан килгән кунагыбыздан сорарбыз инде, Миләүшә ханым. Олимпиадалар уңышлы, елдан-ел имтиханнарда югары результатларга ирешкән өчен. Сезнең эш стажы күпме булды бу елда? Минем эш стажым, педагогический стажым 33 ел, ә булай мин инде 45 ел эшләдем. Монда кемнән генә сорасак та, миңа калса җавап шул тирәдә булачактыр инде. Карасак, барыбыз да стажлы укытучылар. Стажлы укытучылар беренчедән, аннан соң инде барыгызга да бүгенге көндә Татарстанның ат казанган укытучысы дигән исем бирелде. Шуңа күрә бүген бик җаваплы тапшыру бит әле безнең. Гөлшат ханым, бу көтелгән бүләк идеме? Авыр сорау. Кеше бит инде һаман өметләнә. Бүләкләрем юк түгел иде. Көтелгән дә, көтелмәгән дә дип әйтәмез соң инде. Гомумән мин бик шат шушы бүләкне алуыма. Һәм менә Рәмзия ханым әйткәнчә, безнең хезмәтебезне күреп, шундый зур бүләк тапшырганнар өчен хөкүмәтебез җитәкчелегенә дә, районыбыз җитәкчелегенә дә рәхмәт әйтәсем килә. Хис кичерешләр белән берникадәр уртаклаштык. Әйе, сездән дә сорыйк. Мин инде бу зур бәя бирүне үзем өчен генә дип кабул итмим. Мин бөтен коллектив, үземнең коллективымның хезмәте аркасында, аларның тырышлыгы, аларның булганлыгы аркасында бәлки миңа бүген шундый зур исем биргәннәр. Шуңа күрә миндә горурлык хисе туа үзем өчен генә түгел, бөтен коллективым өчен. Илхания ханым, сездән сорап узасы килә. Бүген бит инде бер төрле тантана гына түгел, гомумән менә 23нче елга кирип китү дип әйтсәк тә була инде. Әле гыйнвар узып киткәнче бәйрәмнәре белән, әйеме февраль әзерлек белән, менә март инде ел тулысынча башланды дип әйтә алабыз. Укытучылар һәм остазлар елы. Бер төрле менә киләсе елда шундый чаралар булачак. Шушы өлкәләргә игътибар кирәк дип укытучыларга, директорларга, җитәкчеләргә, мәгариф өлкәсендә эшләүчеләргә бер төрле юлламалар әйтелдеме? Әйе, дөрестән дә менә коллегалар белән килешәм. Менә гимназияның эшчәнлеген шулай рәисебез кулыннан шундый зур бүләк алу безнең өчен бигрәк тә куанычлы вакыйга. Без бөтен гимназиябыз белән моңа бик шатбыз, чөнки гимназиядә бүгенгесе көнгә дә ничә еллар инде менә татар мохиты тудырып, татар гаиләләреннән балаларны тәрбияләп, ул балаларга әхлак тәрбиясен музейлар аша, төрле татар халкының биек әхилләрен җыеп, шәхесләрен җыеп, алар белән очрашулар, фестивальләр аша алып бару, менә шундый тәрбия учаклары гимназиядә булдыру, инде ул эшчәнлек әлегә кадәр бара иде, әйе, дөрес. Инде бу менә бу бүләктә безнең һәм бу президентыбыз бу елны шушындый укытучы елы дип игълан итү инде укытучының профессиясының престижлыгын арттыра өчен. Шуңа күрә бу инде безгә йөкләмә дә сала. Шуңа күрә алда менә укытучы профессиясын шушылай престижлы итү өчен мин инде
ойлайм, ниндидер социаль рекламалар кирәк булачак. Аннан соң конкурслар, грантлар булачак дип әйтелде инде алары да. Менә шушы конкурсларга, грантларга безнең укытучылар гел әзер, чөнки бик тәҗрибәле укытучылар, безнең поколение укытучылары Аллага шөкер укытып килә. Гимназиябызда стабиль рәвештә эшләп килә торган гимназия булганга күрә, менә пенсияга чыгып китәләр дә укытучылар, алар урынына яшьләр килеп бара. Шуңа күрә менә шундый стабиль эшләгән очракта тагын менә шушындай елны да безгә бүләк иткән өчен президентыбызга да бик зур рәхмәт, һәм без әзер ул елга. Безнең тамашачыларыбыз карап баралар бик игътибар белән, булачак мондый сорау кара хатын-кызларны гына җыйганнар икән булар дип. Бәйрәм белән генә бәйле дип без җавап бирә алабыз әлбәттә, ләкин шулай да төптәнрәк карасак, үзегезнең коллективларыгызны искә төшерсәгез, иратлар күп микән бүгенге көндә һөнәрдә? Ират укытучылар мәктәпләрдә бик әз, бармак белән санарлык кына. Моның сәбәбе иң беренче хезмәт хакының аз булуындадыр дип беләм. Аннары гаиләне туйдырырга кирәк. Шуңа күрә инде алар мәҗбүр булалар башка хезмәт хакы югарырак булган урыннарга күчәргә. Хатын-кыз гаиләнең җылысын саклаучы булганга күрә, алар инде алай чыгып китеп эшләп җыри алмыйлар. Менә шуның белән дә бәйледер. Аннары ират укучылар ничек мәктәпләргә әз киләләр. Аларга карата кызыксындыру чарасының аз булуы да бәлкем сәбәптер. Шәһәр ягын карасак, Альбина ханым, ярар авылда инде авыл дип әйтергә мөмкин. Шәһәрдә яшь специалистларга инде безнең бар әзрәк процентлар да өстәп бирәбез. Инде иратлар өчен башка привилегиялар дигән кебек ярдәм чаралары юк. Безнең мәктәптә ир-укытучылар бар. Хәтта гаиләләре белән эшләүчеләр дә бар. Менә мәсәлән, хәзерге вакытта 5 пар ирле хатынны мәктәптә эшлиләр. 6-нчысы мин идем, ирем лаеклы ялга китү сәбәпле, хәзер үзем генә инде. Бар. Техник хезмәткәрләр арасында да бик күп бездә иратлар, физкультура укытучылары, тарих укытучылары. Менә Саба урта мәктәбендә дә күп ир-укытучылар бар. Мәктәбенә карап инде, каядыр бар, каядыр юк. Яшьләр дә кайталар, яшь егетләр күп. Менә яшьләр дигәннән, яшьләр өчен дә кайтамы соң, авыл җирлегенә аеруча? Безнең районный центр менә кайталар, эшлиләр. Менә кичкенә мәктәпләргә бик алай ашкынып тормыйлар. Чөнки сәгать саны әз булгач хезмәт хакы әзрәк була бит инде. Район үзәкләрендә мөмкинлек күбрәк, зуррак. Шуңа күрә районга тартылалар. Хөрмәтле укытучылар, сез үз остазларыгыз, укытучыларыгызны хәтерлисезме? Менә алар нинди һәм сез нинди? Аерма нәрсәдә, Рәмзия ханым? Ой, мин үземнең элеккеге укытучыларымны бик яратып, бик сагынып искә алам. Алар мине шушы укытучы хезмәтенә мәхәббәт уятучылар да. Матур итеп дәресләрен үткәрәләр иде һәм безгә дә шул үзләренең фәннәрен яраттырдылар. Һәм аларны мин үземнең остазларым дип әйтәм. Ну мин инде олы яшьтә, шуңа күрә алар инде күбесе мәрхүм, аермасы нәрсәдә? Заман икенче, ул алар эшләгән заман. Без шушы икенче булган заманда эшлибез инде. Менә мәктәпләргә яшь буын укытучылар килә. Менә аларның алымнарын сез ничегрәк бәялисез? Гомумән аларны ничегрәк бәялисез? Без булышабыз инде аларга, мөмкин кадәр. Сез бик җәлләп кенә әйтеп куйдыгыз. Юк. Без аларга булышабыз. Булышмыйча мөмкин түгел. Һәр вакытта да үзебезнең киңәшләребезне бирәбез. Менә шулай эшләргә кирәк. Балаларны күбрәк яратыгыз сез. Үзегезне балаларны яраттырыгыз аша фәнне дә яраттыра аласыз дип шулай итеп бирәбез. Яшь кадрлар килгән вакытта алар ни дәрәҗәдә әзер булып киләләр хәзерге мәктәпкә, хәзерге балаларга, ни дәрәҗәдә аларны тагын үстерергә кирәк әле? Минемчә, менә ул укытучымы, врачмы, башка профессия кешесеме, анда гел шундай осталар да бар, бик осталар да бар, әз генә йомшаклары да бар инде. Шуңа күрә төрлесе килә. Йомшакларына булышабыз. Бик осталары, алар инде амбиция белән була, аларга инде мөмкинлекләр тудырабыз үсәргә. Шуңа күрә төрлесе бар. Менә инде хәзер мәктәпләргә студентларны алырга ярый дигән әйбер бар бит инде. Без шуңа бик шатланып, студентларны алабыз үзебезгә.
Шуннан соң алар инде күренә, бер ел эчендә аларны инде без тикшереп карап дисәк тә була инде. Аның белән берәтен, мәсәлән, мин КФУда физикларның экзаменнарында утырам, имтиханнарында утырам. Аларның күренеп тора инде, кайсы кыз бала, ир бала ниндирәк, аларның теләкләре нинди, алар барга ризам, әзерме бүген мәктәпләргә барга. Миндә бик күп яшь укытучылар. Аларны никадәр яшь алыштырып торып була? Алыштырып түгел. Аларның киткән, олыгайып киткән укытучылар урынына алырга мөмкин. Үзегез беләсез инде хәзер сәгатьләр арта, мәсәлән, менә математика, физика кебек фәннәргә икешәр, өчәр укытучы алабыз. Аларның конкуренциялар, ярышу бар, ярышалар берсе белән берсе. Шуның белән беррәттән сентябрьдән башлап без алар белән укыту эше алып барабыз. Аларны яңа инновацион технологияларга өйрәтәбез. Өйрәтмичә генә балалардан килгән кызлардан, егетләрдән зур уңышлар сорауга мөмкин түгел. Башта өйрәтәбез, оннан соң гына инде алардан сорый башлыйбыз. Бу җыннан да бик уңай тәҗрибә, менә элеккегедән калган производственный практика дип әйтәләр бит инде. Ул үзеңә кирәкле белгечне син инде ул белем алган вакытта әле үзеңгә дә әзерлисең. Кадрлар турында гомумиләштереп, тагын да тирәнрәк итеп, без рекламадан соң фикер алышырбыз. Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы без дәвам итәбез. Бәйрәм алдыннан без укытучылар һәм остазлар елы уңайыннан студиябызга укытучыларны җыйдык. Һәм сөйләшүебезне дәвам итәбез. Менә рекламага китер алдыннан педагогик сыйныфлар турында сөйләшә башлаган идек. Нинди сыйныфлар ул һәм ничәнче класстан бирле башлап анда укып була? Безнең мәктәптә, республикабыздагы күп мәктәпләрдәге кебек инде, быел педагогия класслары ачылды. Анда киләчәген, профессиясын укытучы һөнәренә багышларга теләгән кызлар, егетләр җыела 10нчы класста. Менә аларга шундый кызыклы мөмкинлекләр бирәләр. Безнең бит инде хәзер һәр дүшәмбенең беренче дәресе разговоры о важном дигән сыйныф сәгате белән башланып китә. Менә алар түбәнрәк класс укучыларына шушы сәгатьләрне үткәрергә керәләр. Аларга безнең мәктәптә төрле чараларны үткәрергә рөхсәт итәләр. Менә шулай итеп, төрле яклап укытучы һөнәре белән таныштыру эшен башлап җибәрәләр. Менә мин үзем татар гимназиясын тәмамладым. Монда биредә 6 укытучы һәм мин ничектер куркыбрак сөйлим соң инде, ничектер теге тәрбиягә сеңгән әйбер ул. Яшь буын укытучыларга ничегрәк карый, караш нинди ихтирам белән карыйлар. Сез инде без барыбыз да беләбез. Яшь укытучыларны алар бигрәк тә яратып, сынап та бәлки яратып, аларга бик хөрмәт белән дә карыйлар дип әйтим инде. Без инде үзебез аларны өйрәтәбез инде, ничек итеп балалар белән үзеңне тотышуыңны, ничек итеп киенергә кирәк, ничек итеп сөйләшергә кирәк. Аларны әкренләп без инде укытучыларыбызга җиткерәбез. Балаларга бик кызык, күңелле. Алар яшь укытучыларыбызны яраталар. Яшь укытучылар алар белән бик эрудициялы укытучылар алар хәзер. Минемчә, элеккегә караганда да алар эрудициялар югары. Балаларга бит инде үзегез беләсез, алар эрудициялы булган укытучыларны күбрәк хөрмәт итәләр. Шуңа күрә Яшь укытучыларны авыл җирендә дә балалар бик яраталар. Уртак тел таба беләләр сүздә, Хәния ханым, ләкин сез бит инде монда бөтенегез стажлы укытучылар. Хәзер менә шушы сорауны сезгә биреп, шуңа өстәп китә аласыз. Стажлы укытучылар, сез балалар белән уртак тел таба аласызмы бүгенге көндә? Инде бит бер генә буын, бер генә чыгарылыш узмады, хәзер элеккеге системалар бик эшләп бетермәскә мөмкин. Бу уңайдан ничегрәк эш йөртәсез? Менә мин яшьләр буенча нәрсә әйтеп үтәсем килә. Балалар бит инде алар артистлар кебек. Алар менә яшьләр килгәч, бер-ике атна сыныйлар. Азып карыйлар, ничектер төрлечә кыланып карыйлар. Инде бу яшь укытучы шуннан да сынауны үтә икән. Интеллекты да бар икән, бик тә яратып, каршы алып, гел менә матур иттереп,
диалог алар арасында бик тирән була. Ата-аналар белән дә, балалар белән дә бик оста эшләп китәләр. Инде менә ул сынауны үтмәгәннәр, алар белән инде менә проблема килеп чыгарга мөмкин. Китүчеләр бармы шуның аркасында кирип китә алмаган эшкә? Бар, андый укытучылар да бар, гомумән. Инде өлкән буынга килсәк инде, алар да шулай ук, менә алар үзләренең авторитет булды икән балалар алдында. Аңа 60 яшьме, 70 яшьме бала аны хөрмәт итә. Шуңа күрә менә бу шул сынаудан тора һәм укытучының белем дәрәҗәсе, тәҗрибәсеннән тора. Гомумән бу елны игълан иткән вакытта Владимир Путинның әйткән сүзләре, әлбәттә, безнең шаралар булачак, грантлар булачак һәм башкасы, ләкин елның нәтиҗәләре аңа карап кына түгел, бу һөнәргә килүче сәләтле яшьләр, актив яшьләр, шул исәптән көллиятләргә һәм югары уку йортларының да кадрларын яңарту, аларны көчәйтү күз алдында тотыла. Без шул нәтиҗәләргә дә карарга тиешбез, диде ул. Менә бу өлкәгә остазлык, укытучылык, педагоглык өлкәсенә шушы кадрлар килсен өчен бүгенге көндә нәрсә җитми? Хезмәт хаклары дип әйттеләр, без инде авыл җирлеге турында әйтәбез икән, бигрәк тә ирләр турында әйтәбез икән, кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары, тагын нәрсә җитми, нәрсәне үзгәртергә кирәк бу ел эчендә? Бәлки аларга киләчәктә квартиралар алар өчен ниндидер аларга мөмкинлек тудырырга кирәк. Ул безнең бар иде инделектән яшьләр өчен төрле безнең проектлар эшләп килә. Менә инде ул мәктәптә эшләүче укытучылар өчен дә булса ни, алар бит барысы да мәсәлән алар Казанны яратып институтка кергәннәр, монда калганнар, мәктәпләргә килделәр алар барысы да. Менә аларга шундый бер ярдәм кулы сузарга кирәк дип уйлыйм мин. Һәр чакта безнең дәүләтебез кайгыртырга тиеш ул якны. Тагын нәрсә җитми, Рәмзия ханым, сез ничегрәк карар идегез? Элеккеге заманнан квартира бирәләр бит инде. Социаль ипотека буенча Яңа бер шәһәргә дә кирәк дип уйлыйм. Шәһәргә дә кирәк. Авылда бары бирәләр, бөтенесенә Бу яктан авыллар өчен күңел тыныч, балалар саны кимесә дә. Мөмкинлекләр безнең. Сезнең фикерегезчә? Абсолютно квартиралар бирәләр. Бөтен әйберләре белән. Яшьләргә квартиралар бирәләр. Аларны чиратка бастыралар. Ярдәм итәләр. Яшьләргә аларның үзләренә бик тырышып эшләргә кирәк шул. Балалар белән уртак тел таба белеп, матур иттереп эшли белергә кирәк. Һәм үз хезмәтен яратып, үзенең менә эш урынын саклап кала торган итеп эшләргә кирәк яшьләргә. Мин укытучылар белән бик күп сөйләшәм, аралашам һәм шундый бер уртак фикергә киләләр алар барысы да. Мәктәптә балалар белән уртак тел табуда, анда укыту да авыр түгел. Менә әти-әниләр белән уртак тел табу монысы иң авыр дип әйтәләр. Ни өчен шулай? Әти-әниләр үзгәрдеме? Заманасы үзгәрдеме? Ни өчен шулай, Рәмзия ханым? Бөтен кешенең кашлары җыерылды, бу бик актуаль. Әти-әниләр инде үзгәрделәр инде. Алар менә баласы турында азрак кайгыртып, бездән күбрәк сорыйлармы шунда? Менә шулдыр бөтен гаепләр. Үзләре азрак балалар белән азрак шөгыльләнәләр алар. Мәктәптән күбрәк таләп Бөтен җаваплы хәзер мәктәп өстенә йөкләнде. Менә шуны әйтәсем килә. Менә инде бездә яңа яшь укытучылар, без менә нишлибез? Мәсәлән, бу ел сайын диярлек ачык ишекләр көне әзерлибез. Укытучыларыбызның һәр берсен күрсәтәбез дәрестә. Укытучы әти-әни килеп дәресне карарга мөмкин. Шуңа күрә бер яклап кына түгел, баласыңны тыңлый, әти-әни баласыңны тыңларга тиеш түгел. Икенче якны карарга кирәк, күрергә тиеш. Шуның өчен без менә шундый ачык ишекләр көне бик зур ярдәмгә килә. Укытучылар турында алар инде үзләренең фикерләрен үзгәртәләр бик, әгәр инде балалары берне сөйләсә, икенчене өйгә кайтып уже әти-әнисе уже күрә, укытучының гаебе дә юк. Ул сезгә кирәкме? Ул сезгә җәмәгать укытучылар буларак сезгә кирәкме соң ул? Электән килгән гадәт ул. Мәдрәсәләргә биргән вакытта ите сезгә, сөяге безгә дигәннәр. Тал чыбыгы эленеп торган шунда матчага кыстырылган. Ничек тәрбиялисегез килә, үз карамагызда булсын. Хәтта мин әле ул кадәр олы яшьтәге кеше булмасам да, бер-ике акчашым бар инде, шулай да. Ул вакытта да укытучыларга каршы сүз әйтү турында анда бөтенләй фикер дә булмаска тиеш. Ничек әйткән, шулай буларга. Җыеп алалар ярты елга бер тапкыр микән җыелышка, бөтен кирәкле мәгълүматны бирделәр, бетте. Әти-әни аңа катышмый, чөнки укытучының дәрәҗәсе гаилә эчендә дә зур. Сезгә кирәкме ул ачык дәресләр уздыра, бу укытучы әйбәт укыта дип аңлату тагын. Укыту процессына тыгылырга теләүче әти-әниләр бармы бүген? Күпме алар?
Алар бардыр инде bir-ике. Бар инде келешмәүчеләр, бар инде, бар, әлбәттә. Нигә минем балага 4 куелган, нигә минем балага 5 куелган дип менә андый сораучылар да, гаеп эзләүчеләр дә бар. Нигә безгә эшлә, аңа. Аннары балаларның да хәзер бит фикерләре үзгәрде. Мәктәптә булганны күп бала әти-әнисенә кайтып сөйли. Әввәл менә андый нәрсә юк иде. Хәзер сөйлиләр. Дөрес тә сөйләргә мөмкин, алар дөрес тә сөйләмәскә мөмкин. Атана аның фикерен аңлап та бетермәскә мөмкин. Менә аңламау аркасында алар мәктәпкә килеп инде гаеп ыргыталар. Менә ул ягы авыррак. Рәмзия ханым, сезнең бер күңелле фикер булган иде, безнең тапшыру башланганчы. Балаларга әти-әниләреннән бик наз да җитеп бетми, шуңа күрә кайсы вакытта алдыма да утырып сөям мин аларны дип. Наз да җитми. Бер бала минем, бер дә онытмыйм мин аны. Көндәй җылый. Шуннан хәзер класс җитәкчесенә бардым. Ник җылый ул дим. Белмибез инде, аптырабыз ди. Шуннан аның сеңлесе апасы укый, апасыннан сорадым. Ник җылый бу Гриша дим. Ул ди, әни иртә белән китә ди. Кич белән соң кайта ди. Әнине күрми ул ди. Ул ди, әнине сагынып бик җылый ди. Менә шуңа күрә балаларга әни җылысы җитми. Мин аларны менә шуның өчен яратам менә. Киләле монда берәр нәрсәң киңәш кирәкме? Әниең кайда эшли? Сездә ничек соң дип сорашып балаларны яратып алам мин. Күп балаларны бит әбиләр хәзер Бездә әбиләрдә бик юк әле шәһәр җирендә. Менә шуңа күрә әниләр күрсәтүчтә әби юк. Әби дә эшли. Я әби дә эшли менә. Шулайдыр инде. Шуңа күрә андый хәлдә коллегам белән килешәм, дөрестән дә шулай. Менә без укыганда ничек? Директор килсә, кача идек ишинде. Рамнан үткәндә икенче якка чыгайдык. Укытучы килгәндә дә шулай ук идек әле. Хәзер бит сиңа каршыңа киләләр дә кочаклап балалар, ничектер матур иттереп елмаеп комплимент ясыйлар. Дөрестән дә аларга мәхәббәт җитеп бетми. Андый баланы бит инде кычасың, сыйпап куясың, матур сүзләр. Менә аралар якынайды, бу әйбәтме, начармы, ничегрәк бу? Бөтен балага да андый юклык Юк, куймыйсың. укытучы белән укучы арасы якынайды менә хәзер. Сез әйтәсез бит инде. Элек без анда директорны күрсәк, икенче урамга кача идек дип. Менә хәзер алай түгел. Аның гел әйбернең нормасы бар инде. Нормадан узырга бер кайчан да ярамый. Наңа карамыйсың, алай гына итеп карап бетереп булмый. Кайсынадыр лайрак куясың, кайсынды мондарак яратып аласың. Шулай итеп нормалар куела инде. Без бит баланың психологиясын беләбез. Кирәк дип уйлыйм әле мәктәпләргә. Менә шушы барьерны да узыр өчен балаларны ниндидер төрле тестлар үткәреп инде аларның үзенчәлекләрен яхшырак өйрәнеп, ата-аналар белән тыгызрак элемтәгә кереп, менә шушы әзрәк кимчелек бар. Без бүген мөмкинлекләр турында, нәрсәләр җитми безгә, бу ел эчендә нәрсәләрне хәл итәргә кирәк дип, азмы-күпме төрле яктан килеп карадык. Хезмәт хакы, мөмкинлекләр, фатирлар турында әйттек, психологлар да кирәк, әти-әниләрнең кирәксә кирәкмәсә укыту процессына кысылмаулары, тәрбия ягыннан ярдәм итүләре кирәк дип әйттек. Инде йомгаклап тагын. Логопедлар җитми тагын. Логопед кирәк, Логопедлар кирәк, дефектологлар кирәк. Беренче класска керүче балалар арасында күбесенең дип әйтмим, ләкин ярты класста авазларны дөрес әйтмәүче балалар, кайсы бирләренең сөйләмнәре бөтенләй аңлашылмаучы балалар бар. Менә дефектологка эш, логопед авазны куя. Дефектолог инде төзәтә. Бүген сезгә һәм бөтен укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә, чөнки чыннан да бу эш җиңел эшләрдән түгел. Сабыр булганыгыз өчен, тыныч булганыгыз өчен һәм безнең балаларга белем биргәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Һәм инде нәрсәләр кирәк дигән вакытта үзегез күреп торасыз, кадерле дуслар, безнең студияга укытучылар гына түгел, кайсы вакытта әни урынына булган кешеләр, психолог урынына булган кешеләр, логопед һәм дефектолог урынына да эшләп торган кешеләр дә җыелган. Укытучылар укытучы булсыннар өчен, аларга үз эшләре белән рәхәтләнеп шөгыльләнергә мөмкинлекләр күбрәк кирәк. Әлегә менә шулар. Саубуллашабыз. Тагын бер кат сезне бәйрәм белән сезгә рәхмәтле, сәләтле укучылар теләп калабыз. Даянырныкта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Бик зур рәхмәт сезгә.